Еще одного ждать. Может, мы начнем все-таки? Я тоже предлагаю начинать. А то сейчас последних потеряем зрителей. Давайте присаживайтесь, начинаем. Включено, еще раз надо нажать на кнопку. Вы не трогайте. Я вам... Загорает с этой стороны, видно. Все, начинаем. Xoliса Karimova Ismailova, Татарстанның Казаннан башчысы, әлеге фестивальнең режиссеры, быел анда беренче елы режиссер икән. Фестиваль Салят, Татарстанның халык артисты, режиссер ярдәмчесе, әлеге фестивальдә һәм безгә килеп җитәргә тиеш Данис Шакиров, Дөнья Татар Конгрессы рәисе урынбасары. Менә килде. Данис хәлле утырыгыз, рәхмәт итегез. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау Xoliса Karimova сезгә бүген быелгы Уйнагыз гармуннар фестиваленең үзенчәлеге нәрсәдә булачак? Рәхмәт, чакыруыгызга. Быелгы фестивальнең Уйнагыз гармуннар фестиваленең үзенчәлеге нәрсәдә? Бик минем өчен җайлы сорау, чөнки әгәр дә инде шундый зур масштабта үткәрелмәгән булса, бәлки инде безне чакырмаганда булырлар иде. Быелгы фестиваль Татарстанның, ТАССРның 100 еллыгына багышлана һәм без моны бу фестивальдә ачык яктыртабыз. Гармунның татар халкының ролендә, гомумән татар халкының язмышында нинди рольгә ия булганлыгы менә безнең прологта, безнең фестивальдә чагылачак. Әгәр дә инде тулаем сөйләп китсәм, аларны мөгаен ул зур вакытны ала торгандыр. Сез миңа кыскача гына сораулар биреп барыгыз, зинһар. Мин җавап бирәмен. Ярый, быел фестивальдә ничә коллектив катнаша? Быелгы фестивальдә аларны туплау быел ничек башкарылды? Берәр үзенчәлеге бармы былтыргылардан аерма? Быелгы фестивальдә катнашучыларның саны байтак. Менә минем алдымда ята гармончыларның исемлеге. Монда безнең республиканың бөтен районнарында катнашалар һәм түгәрәк уен фестиваленә килгән катнашучыларыбыз, иҗаткарларыбыз, алар да шушы фестивальдә катнашачак. Республиканың бөтен районнары, бөтен иҗат коллективлары, фольклор коллективлары, гармончылары һәм әлбәттә инде түгәрәк уен фестивале безнең беренче урында тора. Быелгы фестиваль кайсы көннәрне узачак? Быелгы фестиваль без менә Уйнагыз гармуннары 30 көнне узачак. 30 көнне, әгәр дә инде рөхсәт итсәгез, мин сөйләп китәм. Программа турында. Безнең фестиваль без җыелабыз быел
Башка еллардан айырмалы буларак, без җыелабыз быел Кремль астында, Тайницкий площадьта. Аннан соң Сөембикә башнисы яныннан тезелеп, менә 1000 кеше без барачакбыз Кремль ичиннән. Кремль ичиннән киләбез Муса Җәлил һәйкәле янына. Һәм шунда безнең инде тавыш көчәйткеч аппаратуралар куелган була, сәхнә куелган була. Һәм шунда эшлибез ярты сәгать. Монда эшләячәк безнең Айдар Фәйзрахманов исемендәге фольклор ансамбле, дәүләт фольклор ансамбле эшләячәк ярты сәгать. Аннан соң без төшәбез Бауман урамына. Бауман урамыннан шулай излекле матур иттереп, шундый матур біз эшләдек флаглар, алар түгәрәк уен фестиваленең эмблемасы белән һәм Уйнагыз гармуннар фестиваленең эмблемасы белән алар сездә мөгаен бардыр, аларны сез күрсәтерсез мөгаен логотиплар белән. Аннан соң без эшләдек һәрбер районның, һәрбер регионның транспарантларын аларның гербы белән, мәсәлән Төмән аның үзенең гербы белән бара. Волгоград, Курган, шулай ук безнең районнар һәммәсе дә үзләренең гербы белән баралар, тотып баралар инде. Безнең бер рәттә 10 кеше, һәм шулай итеп 1000 кеше безнең менә үтәчәк без инде Бауман урамы буйлап. Гомумән безнең максат башка бик зур иде, масштаб башта. Әлбәттә, без үтәргә тиеш идек Пушкин урамы буйлап, ләкин 30 август инде үзегез беләсез, шундый көн бик тыгыз, бөтен кеше эшләргә тели, бөтен кеше күренергә тели. Шуңа күрә без инде Бауман урамы белән шикләнәбез, һәм Бауман урамыннан пока безнең менә шулай планда тора ул Университетский урамы буйлап, Булак буйлап, Парижский коммуна урамы буйлап, Московский урамы буйлап, Татарстан урамына чыгабыз һәм Камал театры каршына киләбез. Менә ул 1000 кеше. Димәк, ул демонстрация эшендә булачак. Ну, хәзерге көндә татар демонстрация дигән сүз юк бит инде. Яңаша әйттереп, менә флешмоб дип атадык инде без аны. Бауман урамыннан килгән вакытта без интерактив белән һәрбер җирдә тукталып, уйнап, халыкны җәлеп итеп, матур иттереп, җырлап, биеп барачакбыз. Беренче менә алынган масштаб буенча ул әлбәттә менә без барасы бөтен юлга куелган иде аппаратуралар, һәм ул безнең әзерләнгән иде, һәм без ул әйберне алдан әзерләп, бөтен халыкны җәлеп итәрлек итеп Пушкин урамы буйлап барырга тиеш идек. Ләкин менә шулайрак килеп чыкты инде. Хәзер без Бауман урамыннан үзебез генә барачакбыз. Ниндидер тавыш көчәйткеч аппаратураларсыз гына. Бәлки бу яхшырактыр да, Фризина әфәнде, сез ничек дип уйлыйсыз? Аппаратураларсыз. Мин бераз алгарак сөйләп әйтим. Республиканың 100 еллыгы уңаеннан менә шундый бәйрәм чарасы иттереп, гармонны нигезгә салу миңа бик ошый. Чөнки башкачарак иттереп, башка формада да бу бәйрәмне уздырырга булыр иде. Татар язмышында, татар җыр сәнгатендә, гомумән безнең сәнгатебездә шушы гармоннарның уйнаган ролен бәяләү, аны аңлау, бу республика җитәкчелегенең гомумән сәнгатькә булган мөнәсәбәте дип кабул итәм. Менә мин шактый еллардан бирле, 40 елдан бирле шушы сәнгатьтә кайнаган кеше буларак әйтә алам, 60-70% радио, телевидениедә сакланган язмаларның 60-70% фәкать баян, тальяннар белән генә эшләнгән. Оркестр белән, башка инструментлар белән, башка уен кораллары белән язылган язмалар безнең бик сирәк. Димәк, төп нигездә безнең шушы гармоннар ята, баяннар ята, һәм аның баянчылары. Шуңа күрә бу бәйрәмгә безнең менә хәзерләнгән масштабы бик зур, ул киң класс белән, ул инде 300 кеше, 500 кеше, 600 кеше. Мин башка елларны карап чыктым, анда 150 кеше булды дигән, 100 кеше баянчы булды дигән. Аның инде әлбәттә дөрес җире бардыр, дөрес түгел җире бардыр. Чөнки сарап бетерү бәлки мөмкин дә булмадыр. Менә без быел анда бик зур масштаб белән китәбез. Әлбәттә, монда Россия шәһәрләреннән бик күп килергә тиешләр. Башка еллардан шәһәрләр чакырылганнар. Монда Нижгар бар, Свердловск өлкәләреннән бар, Самара өлкәләре, быел безнең Курганында, Читилләрдән, Волгоград, бик ерак-ераклардан килергә теләүчеләр бар, алар бик күп. Димәк, бу гармон, чөнки татар шушы гармоны белән яшәгән. Ул Берлинга да аркасына асып менгән шушы Тальянның,
окопларда да яткан, колхозлашу елларында да. Менә ул бөтен тарихы аның Халиса Хәлимованың идеясе белән ул сценарийда язылган. Ул барлык үзенең 1780 елда Италиядан кергән, татар өчен ят булган бу инструмент соңыннан камилләштерелгән әлбәттә. Аңа кыңгырау куючы да татар, кыңгыраулы гармоннар бездән башланган. Һәм аңа көмеш тел кую да бездән башланган. Чөнки безнең көмешчеләр бик күп булган. Һәм гармон, бакыр, башка металлар урынына көмеш телле көмеш куллана башлаганнар. Алтын белән йөгертүдә бездән. Ул башка җирләрдә алтын, көмеш булмаганнан түгел. Чөнки безнең тембрыбызга, табигый тавышыбызга кеше тавышына яраклаштырыр өчен көмеш кертә башлаганнар. Бу да татарлардан башлаган әйбер. Шуңа күрә безнең гармонның үсешенә дә бик зур үзебезнең хезмәтебез кергән. Һәм безнең яшәешебезгә, безнең тарихыбызга да гармон бик зур өлеш керткән. Без аны гармон белән татар дуслыгын, менә шушы зур бәйрәм, зур тарихи шарайт итеп, Татарстанның 100 еллыгына да нигездә гармон тора. Рәхмәт. Менә фестивальдә катнашырга теләүчеләр арасында яшьләр күпме? Бик күп, яшьләр бик күп. Безнең анда балалар да бар. Bundan Халиса Хәлимова бөтен Россия буйлап, чит ил буйлап, дөнья буйлап нинди кичкенә бала чыгарырга була, каян чыгарырга була. Казакъстаннарга шалтыраттык, ниләргә шалтыраттык, шундыйрак бала юкмы? Аны табып, барын да сөйләп бетерсәң, моның һәр кызы калмаячак. Бар. Яшьләр бар. Чөнки менә әйтгәндә, шул күпмәрдә алар 30 кешеләрдә араларында яшьләр дә бар, 15 яшьлекләр, 10 яшьлекләр дә бар. Башка районнарда да шул районнарда да яшьләрне өлкәннәр тарталар. Менә Оренбург өлкәсе, Самар өлкәләрендә Гали гармончылары, мин алар турында бик күп яздым, кстати. Менә син тапканчы мин алайса сөйләп менә быел бик кызыклы шундый дәлил сезгә журналистлар белмим моңа кадәр ул булгандырмы, юктырмы, быел Мәдәният министрлыгы гармончыларга эстафета иттереп, яшь балаларга гармоннар эшләтеп алды. Менә шушы фестивальдә ул бүләк иттереп тапшырылачак. Ул бик кызыклы, ул безнең үтәчәк, әгәр дә инде менә теләүчеләр булса, килергә теләүчеләр булса, бу хәлне күрергә теләүчеләр булса, бу үтәчәк башта менә безнең 100 еллыкка багышланган фестивальнең прологыннан соң ул үтәчәк беренче шушы күренеш. Яшь балаларга махсус Мәдәният министрлыгы 10 гармон эшләтеп алды. Иң әйбәт гармон балаларга бүләк итәргә. Шулай булгач, балалар була дигәнсез. Моннан 10 ел элек Дөнья Татар конгрессы җитәкчесе Ринат Зинуш белән Расих дигән бер бизнесмен бар иде, Латыйпов, Самар өлкәсе Гали авылында. Алар өлкән бу гармончыларга шундый мөрәҗәгать белән чыктылар. Авыллардан табып яшьләрне, мәктәп балаларын тальян гармоннарда уйнарга өйрәтергә. Кем алдан өйрәнә, кем бик оста өйрәнә, шуңа гармон бүләк итәргә. Һәм менә ул вакытта Рөстәм Галиев тә бу эшкә катнашкан иде. Ике бала шушы нидә конкурс дип әйтә инде, бәйгедә инде. Ул необъявленный конкурс булып чыкты. Җиңеп чыкты һәм ике гармонны моннан 10 ел элек татар конгрессы белән шушы Гали кем Расих Латыйповлар оештырган иде. Андый еллар булган иде. Ул дәвам итә димәк. Рәхмәт. Менә географиясы турында сүз чыкты. Данис әфәнде, шушы фестивальнең географиясы турында тулырак сөйли алмассыз микән? Хәерле көн. Иштеләме? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Менә фестиваль дигән вакытта без Уйнагыз гармоннар дигән фестиваль белән бер рәттән түгәрәк уен фестивалендә итеп узарга телим мин, чөнки без менә режиссерлар белән бергә, Мәдәният министрлыгы белән бергә киңәшләшкәннән соң быел шушы республика көненә Казанның, үзебезнең башкалабызның көненә багышланган 30 август көнне менә шушы милли рухта бөтен татарлыкны чагылдырган ике фестивальне нәкъ шушы көнгә куюның мәгънәсе һәм эштәлеге, аның билгеле бер концепциясы бар. Чөнки менә Бөтен Татар конгрессы карашы нигезендә дә менә безнең монда сәнгать әһелләре тарафыннан да бу фикер әйтелде. Без 30 август көнне иң беренче чиратта татарның бәйрәме буларак күрсәтергә тиешбез. Татарстан республика бәйрәме буларак. Шуңа күрә менә шушы ике фестивальнең бу шушы көнгә куелуының сәбәбе дә шунда. Мин география турында әйткән вакытта түгәрәк уен фестивале әлбәттә ул менә журналистлар өчен дә,
Безнең өчен дә ул яңалык түгел. Ул 2008 елда беренче тапкыр Ульян өлкәсенең Иске Кулатка авылында беренче тапкыр уздырылды. Ни өчен Иске Кулаткада? Чөнки бу районда безнең 96% татар һәм иң беренче иганәче шушы эшкә үзенең бөтен күңеле белән, җаны белән алынган Әнвәр Ганиев тарафыннан оештырылган иде бөтен татар кеңесе белән. Менә инде кызганыч ул хәзер мәрхүм урынны җмакталсын. Бу фестиваль үзенең эшен хәзер дә дәвам итә. Быел 11нче тапкыр уздырыла. Аның үткәрү урыны һәр ел сайын үзгәреп тора. Ул менә мин әйттем, Ульян өлкәсе, ул Свердловск өлкәсендә дә булды, Төмән өлкәсендә дә булды, Кырымда да, Казанда да, Марий Эл республикасында да һәм 11 ел дәвамында ул төрле безнең Рәсәй күләмендә татарлар төпләнеп яшәгән төбәкләрдә узды. Быел инде без менә шушы Татарстаныбызның 100 еллы уңайының әзерлек чорында да менә шушы 30 августны без 11нчесен Казанда уздырырга булдык. Быел фестивальдә 21 төбәктән 38 коллектив катнаша. Катнашучыларның саны 500дән артык. Әлбәттә, география турында әйткәндә менә безнең Фернанд Салахов да әйтте, Хәлсә Хәлимова да әйтте. Без бу Идел буенда урнашкан төбәкләр буенча белән генә шикләнмибез. Ул безнең Самара, Төмән, Оренбург, Волгоград, Курган, Омск, Пенза, Челябі, Ульяновск, Марий Эл, Кырым, Башкортстан, Татарстан. Менә шушы төбәкләрнең географиясы. Шулай Казакстандан да була безнең катнашучылар. Фестиваль дигәчендә ул бер генә түгел, аның нәтиҗәсе шушы Уйнагыз гармоннар фестивале белән тоташып йомгаклана һәм менә бик тыйнак кына әйтеп узды Хәлисә Хәлимовна масштаблары турында. Быелгы масштаблар Уйнагыз гармоннарның да түгәрәк уеннарның фестиваленнан башкача. Чөнки Кремль буйлап әле бер елны да уздырылганы юк иде. Кремль ишеннән кире Бауман урамнарын гөрләтеп, Камал театр каршысында аның нәтиҗәсен ясау республика көненең шушы төп республика көненә багышланган. Ул быел инде ул күләмле масштабларда уза. 28 август көнне Крылья Советов паркында кичке сәгать 5тә ачылышы түгәрәк уен фестиваленең. 29 август көнне Ленин мәдәният сараенда без сайлап алабыз. Сайлап алу туры булачак жюри аерым эшләячәк. Һәм инде менә шушы гала-концерт һәм флешмоб белән без Камал театр башындагы зур сәхнәдә инде аның менә шушы нәтиҗәсен күрсәтәчәкбез. Әлбәттә, без татар фольклоры дигән вакытта, әгәр дә үзебезнең мәдәниятебезне, тарихыбызны, телебезне, тарихыбызны һәм гомумән татарның милли үзенчәлеген аңларга телисең икән, без татар фольклорын өйрәнергә тиешбез. Менә мәдәният министрлыгы каршында эшләп килүче безнең аерым традицион мәдәниятне өйрәнү үзәге эшләп килә. Менә алар тарафыннан да, бөтен татар кеңесе тарафыннан да бу проектның әһәмияте, кирәклеге һәм бүгенге көндә дә актуальлеге бик зур. Чөнки менә шушы татар фольклорында инде менә сәнгать әһелләре үзләре дә әйтеп бирделәр. Монда гармончылар да, фольклор да, һәм әгәр дә без 70% татарыбыз читтә яши Татарстаннан, шушы татарлыкны саклыйсыбыз килә икән, үстерәсебез килә икән инде, әлбәттә без татар фольклорына зур игътибар бирергә тиешбез. Рәхмәт. Хәзер инде коллегалар сезнең сорауларга күчик. Мин безне онлайнда караучыларны исәбенә төшерим. Безгә әгәр сорауларыгыз булса, WhatsApp аша юллагыз. Номер 8927 037 91 10. Рәхмәт итегез. Кемнәрнең сораулары бар? Республика көне уңайынан уза, анда безнең бүгенге көннәрдә сез беләсез Волжская чемпионаты бара һәм кунаклар әле килеп бетмәгән була. Аларда чит кунаклары да бу бәйрәмне күрә алыр микән? Сез менә татар халкын таныта алырсызмы? Чит кешеләренә дә алар да күреп кала алыр микән дип уйлыйсызмы? Беләсезме, менә миңа калса, хәзер инде бөтен театрлар бу чарага менә бүген менә карыйм Тинчурин театры чыгып сөйләде, баш режиссеры
Безнең Камал театры шушылай аларга багышлап махсус спектакльләр куя. Ләкин әгәр дә менә сез белсәгез, менә монда татар халык иҗатының төбе, үзәге, менә безнең монда гармонның шушында тоткан роле. Әгәр дә менә сезгә кызыклы булса, мин сезгә гомумән ул прологның башын сөйләп китәм, әгәр дә кызыклы булса сезгә. Чөнки халыкны ничектер барыбер әзрәк кенә китеп җибәрергә кирәк бит инде. Менә шундый Мәдәният министрлыгы һәм Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан бурыч куелганнан соң, бурыч йөкләнгәннән соң, мин бик озак уйландым. Озак уйландым һәм ничек иттереп кирип китәргә соң. Чөнки Татарстанның 100 еллыгын гармонда күрсәтү, ул бик алай менә тиз генә килеп чыга торган әйбер түгел, үзегез белгәнчә. Шуңа күрә бик күп китаплар актардым, шигырьләр актардым һәм Харрас Әюпнең шигыренә тап булдым. Ул шаккатыш шигырь, әйме, ул бөтен менә татар тарихын күз алдына, татар тарихын үзенә алган. Һәм шушы шигырь аркылы без чыктык Татарстанның 100 еллыгына. Әгәр дә кызык булса, сезгә мин укып китәм. Чөнки ул бик гаҗәп, матур шигырь. Нәкъ менә шушы фестивальгә атап язылган шикелле. Урамнарда гармон бәйрәмнәре. Бәйрәмнәрдән ничек каласың? Үзгәләнә гармоннары илнең, уятырга адәм баласын. Үзгәләнә гармоннары илнең, халык җаны димәк буш түгел. Әйтер сүзең бит ул гомер буе гармоннарга, җырга хуш түгел. Буш була алмый бүген халык җаны, шуңа карап гамәл кылына. Кемдер җирдә кылыч күтәргәндә, гармон ала татар кулына. Гармон ала татар, җилкендерә эшләрендә җаны булганны. Килер булып күтәрелә еллар, җиңеп кара шушы моңнарны. Мәйданнарга гармоннары чыга, ялганына каршы якларның, кылычларын бер яктарак торсын, гармоннары барда татарның. Үзгәләнә гармоннары чыгның, күңелдәген әйтеп илдәген, бәйрәм генә булыр иде җирдә, тыңласалар халык йөрәген. Менә шушы шигырь аша монда күрәсез, бөтен татарның тарихы күренеп, менә ярылып ята. Шушы шигырь аша без турыдан-туры чыгабыз гражданнар сугышы чорына, гражданнар сугышы чорына, һәм гражданнар сугышы чоры әлбәттә һәммәгезгә билгеле. Biz чыгабыз Камал театры артисты Әсхат Хисматов, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле аркылы көзгә ачы җилләрдә белән чыгабыз. Менә сәхнәдә мин дә әзрәк кенә сөйләп китәм. Сәхнәдә булачак 30 егет шинель белән, будёновкалар белән, биштәрләр белән, аларның унысында тальян гармон. Һәм уртага чыга сугышка китәргә әзерләнгән Әсхат Хисматов һәм ул җырлый көзгә ачы җилләрдән. Аңа безнең гармончылар тезелгәннәр 3 рәт тора сәхнәдә. Алар әгәр дә һәр бер рәттә 20 баянчы булса да, берендә 60, где-то 90 баянчы тора. Сәхнәнең астада шуның кадәр, сәхнәнең зурлыгы 16-га 12. Шуңа күрә менә күз алдыгызга китерегез. Шулай итеп, аннан соң без чыгабыз колхозлашу чорына. Колхозлашу чорына әлбәттә, монда гармонсыз буламыни. Хатын-кызлар уракчы кыз. Урак 30 кыз урак тотып, урак уралар, көлтәләр белән һәм егет чыга, ай урагын салып иң башына кояш нурларыннан нур алдың. Кояш нурларыннан нур алдың да салкын чишмәләрдән су алдың. Моны җырлаячак Илшат Вәлиев. Монда әлбәттә безнең башыннан ахырына хәтле сәхнәдә инде урын җитмәгәнгә күрә, Казан Нуры халык уен кораллары оркестры сәхнәнең астындарак, халыкка якынрак җирдә утырачак. Аннан соң чыгабыз без Бөек Ватан сугышына. Фатих Кәрим, Камал театры артисты Алмаз Гәрәев, Фатих Кәрим үзенең хатыны, баласы, Фатих Кәрим үзенең «Ант» дигән шигыре белән чыга. Һәм Фатих Кәрим зату аннан соң сугыштан тормыш җыры Мирсәямир тормыш җыры, ул Илгиз Зәкиев. Безнең бөтен менә бу әйберләр шулай итеп бүгенге көнгә хәтле килә. Бөтен менә бүгенге көнгә хәтле һәм ул республиканың бүгенге көне, бүгенге ноктасына анда шаккатыш бер шигырь яздык. Теләсәгез аны да укып китәм. Менә шушылай итеп без
Her birisinde talyan garmon birinci orunda tора. Her bir çıkan, her bir görünüşte, her bir kartinada o 5'er kişi, 7'şer kişi. Потом kızların arasında 5 talyan. Onlar действительно кайберләр аның talyanışı. Менә шушылай иттереп biz ахырга хәтле җитәбез. Теләсәгез, менә мин финалның шигырын укып китәм. Рәхмәт. Ну, ул коллектив рәвештә язылды инде. Розалина Шаһиеваныка, ләкин күп кеше яздык инде без моны. Ул гасырлар аһәңендә гармон моңы дип атала. Туган ил, ялкынлы кояш син, җил вә җыр. Тоташты бер җепкә тарихка, шыр вә шыр. Буыннар буынга ялганды, үстерде шәһәрләр, хезмәт, ир. Нинди моң яңгырый янәшә, йөрәкләр бер булды, җыр аша. Гармоннар тынлыйлар, тамаша, бу моңнар юлыккан кан аша. Гармоным, телләрең гөлләрдәй, иделем дулкыны гөрләве, наратлар, тал, әрем иле бу ике зур киңлек тәңгәлләр. Мәңгегә халкымның иңенә гармоны кош кебек тагылган. Канатлар кайрылып, булмый ди бу җирдән аерылып. Дөньяда давыллар тукталсын, тел, милләт, горурлык саклансын. Һәр буын үстерсә бер чәчәк, бәхетле яңа шыр киләчәк. Тибрәлә шыңгылдап авазлар, кыйыла күкләрдән алмазлар. Купсада ут, яшен, зилзилә, гармонлы милли рух җиңелмәс. Гармон ул мәңгелек. Менә шушылай итеп без бу финал алдыннан башкарылачак, менә бүгенге көнгә китерә торган шигырь юллары инде. Алсу менә сорауны дәвам итеп, Ворскилска килгән чит илдәге кунаклар шушы фестивальне күрә алачакмы дигән сорауга мин шуны әйтер идем. Менә сез дә үзегезгә сорау бирергә мөмкин идегез. Нишләпсең бу Түгәрәк уен фестивале моңа кадәр төбәкләрдә узды, менә быел Казанда. Әлбәттә, ул беренче чиратта шушы Татарстаныбызның 100 еллыгы уңайынан әзерлек кысаларында, икенчесе инде шушы Ворскилс дөнья чемпионатының быел Казанда узуы. Шуңа күрә менә без бу киңәшлеш таркалмас диләр, бу фестивальнең узыры алдыннан да Мәдәният министрлыгы белән, Татарстан хөкүмәте белән дә киңәшләшкәннән соң шундый фикергә килдек. Ворскилсны уздыру дирекциясе белән киңәшләшеп, менә бу безнең фестивалебез, Уйнагыз гармоннар фестивале дә, бу Түгәрәк уен фестивале дә ул туристик маршрутка кертелгән. Һәм Ворскилстан узганнан соң 27 ябылу булган, ябылганнан соң да менә калган шушы безнең чит илдән һәм Россия Федерациясына килгән кунаклар өчен алар инде менә шушы урынында шуңа күрә билгеләдек без Кремль, Камал театры, Бауман урамы, менә аларга да шул уңайдан ишарә итеп өчен. Шуңа күрә менә инде без бүгенге көндә шушы фестивальнең дөнья күләм чемпионат белән бер рәттән икәнлеген аңлыйбыз. Уйнагыз гармоннар фестивале Фәйзулла Туйшев исеменнән дә бәйле дип беләм. Фестивальдә гомумән танылган гармончылар искә алыначакмы? Әлбәттә, танылган гармончылар искә алыначак. Ondan yüzləri də buluşacaq. Менә siz indi reklamlı rolikni күреп киткәнсездер. Анда без әлбәттә менә катнашачак артистлар һәммәсе дә монда бар. Әлбәттә инде рекламлы роликка бөтенесен дә кертеп бетереп булмый бит. Әлбәттә без монда инде мәшһүр баянчыларыбызны, булмаган баянчыларыбызны да һәрвакыт искә алып китәчәкбез. Безгә менә әйтеп китәргә кирәк. Соңгы вакытта инде минем үземә шуның кадәр күп шалтыраталар. Башкортстаннан, Туймазыдан, унда катнашырга мөмкин түгелме? Менә без эшләгән идек, безнең уйным үзем җырлыйм дигән конкурста катнашкан идек. Без анда җиңеп чыккан идек. Сез безгә гармон тапшырган идегез. Без шунда катнашыйк әле дип, менә шалтыраталар Башкортстаннан, шалтыраталар Самарадан, шалтыраталар башка төбәкләрдән. Халык менә кузгалды. Бу монда килергә теләүчеләрнең саны бик күп. Чөнки менә бүгенге көндә менә бу фестивальдә катнашучылар, Түгәрәк уен фестивалендә дә, Уйнагыз гармоннар фестивалендә катнашучылар да ул тулы бер хәрәкәтне барлыкка китерә. Менә монда 1-2 көн бу фестиваль булды да узды түгел. Аның шаукымы төбәкләргә, безнең татарлар яшәгән төбәкләргә чорналып, ел саен алар үзләрендә дә уздыра башлыйлар бу фестивальләрне.
Шуңа күрә мин моны bir-iki көнлек фестиваль ниндидер bir шара дип кенә атамас идем, тулы bir хәрәкәт дип атар идем бу шаукымны. Гел эшләп тора торган хәрәкәт инде бу. Сұрауыңыз бар екен. Yapmış olsalarının bu olmuşa etkisiz ve tam siz numaralarını tutuşacaksınız. Alar nindi kriterlerle nişe söyleyenler nişe bağlı. Hem bir bunu yasatıp işte. Білесізме, мен ғылыммен режиссер гармонның бәясін білмеймін. Қызғаншыққа қаршы. Оны Мәдәният министрлыгы эшләтте һәм Мәдәният министрлыгы җавап бирә бу эш өчен. Ну, мин һич кенә дә уйламыйм, Мәдәният министрлыгы ул эшне уйламыйча гына эшләмәгәндер. Аның иң жөнедә 30 gün geçti. Ул нинди материалдан эшләнә, нинди мастер аны эшли, чөнки 10 гармонны bir мастер эшләми. Ул булырга тиеш берничә мастерга бирелгән була тиеш, чөнки bir гармонны аны эшләр өчен дә фәлән ай кирәк. Анда инкрустирование мол, нәрсәләр белән, анда кашлар белән эшләнә мол, көмешләр белән эшләнә мол, кыңгырау белән эшләнә мол. Ул гармон тутып караганда гына бик җиңел һәм бик кичкенә кебек. Һәм аның мәшәкате эше бик күп. Чөнки материалы бик узак киптерелә, клейлары бик узак киптерелә, айлар буе көтәләр. Ул әле яңгырашып тапмый, яңадан китәр, яңадан җыла. Ул стасына карап, шуңа күрә аның бәясе якынча 30 меңнән ким була алмый беренчедә. Ул дебитләрдә сатыла торган Шерпатрик дигәндә, алар жүн булалар инде. Чөнки аннан чын татар тавышына тәңгә килерлек тавыш чыкмый. Ул тавыш чыга инде андан. Чын тавышлар булсын өчен ул әлбәттә кыйммәт булган саен ул сыйфатлы була инде. Бу балаларга 10 гармонны bir генә мастер эшләмәгәндер. Шуңа күрә аны төгәл генә әйтеп бирү мөмкин түгел. 30 меңнән ким була алмый. Ничә бала? Балаларны сайлауны, алар Татарстан буенча бик күп музыкаль мәктәпләр бар безнең, конкурсларда җиңгән бар, безнең созвездие бар. Созвездиедә бик күп балалар катнашалар, анда җиңүче гран-при алучылар бар музыкаль инструментлардан, беренче урыннар бар, икенче урыннар бар, шәһәрләр бар, зоналар бар. Алар республика буенча ул балалар барсы да Мәдәният министрлыгына билгеле. Алар барсы да билгеләнгән, тамгаланган балалар. Мәдәният министрлыгы үзлексез алар белән элемтәдә тора һәм эшләп тора бит. Шуңа күрә Мәдәният министрлыгы мөгаен белә торган. Созвездие президент күзендә тора торган, куласында тора торган алар бар да. Сөймбикә шуны. Bu şarada virtuoz davranışlarda kümemeydi alabiliriz. Bunun oynağı kilip şınata tınlağı belki bizde yönetilir. Беләсезме, безнең гомумән мин бит инде белгәнегезчә Казан шәһәр филармониясында эшлим. Ул элекке Казан милли мәдәният үзәге Казан шәһәр филармониясе. Безнең үзебездә Казан Нуры халык уен кораллары оркестры, аның составында безнең республиканың иң яхшы баянчылары эшли. Ул Наил Сәгъдиев, Татарстанның халык оркестры, Булат Хисматов. Аннан соң әйтергә кирәк, без гел элемтәдә эшлибез. Шушы оркестрны элек төзегән Ринат Вәлиев белән, Ринат Вәлиев үзенә түгел, хәтта аның быел Малайда катнашачак, монда рекламада күргәнегезчә. Менә ondan соң Фәнвәли Әхмәтов инде менә әле кичә генә аның белән сөйләштек. Фәнвәли Әхмәтов килергә җыена. Аңа Фәмир Галимов махсус туймазларга машина, автобус яллап шулай итеп җибәрә. Туймазы алар менә безнең списокта алар юк, ләкин 15-ләп кеше инде туймаздан килергә җыеналар. Үстәп менә безнең списокта үстәп. Фәнвәли Әхмәтов була, ondan соң Флора Хөрмәтова була. Siz ondan sonra Zakir Şahban'ını çağırdık indi çünkü Zakir Şahban hamam gına halkqa çığa торган кеше түгел. Шуңа күрә аны чакырдык, ул үзе уйнап, үзе җырлаячак. Шушы Уйнагыз гармоннар фестивале эшендә, пролог эшендә түгел. Шуңа күрә сез күрергә теләгән гармончылар, баянчылар һәммәсе дә бу кичәдә булачак. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы? Безнең виртуозларыбыз бик күп. Без алар турында бик әз мәгълүмат бирәбез дөнья буенча. Менә Шутик оркестрында филармониядә эшли Айрат исемле бер егет, ул безнең оркестрга китеп барды. Италиядә баян буенча татар Әбидә, Баламишкин, Моцарт, Вивальди, Бах гран-при алып кайтты. Шул хакта бер нәрсә яздыгызмы?
Yok. Şuna göre kimnin virtuoz ikereninde biz yine biliriz. Halka bilgili tügül. Halka bilgili, alar bilgili bulsan için bu siz çıkartmak için. Ayrıca virtuoz deyip bir sefer çıkartmayalım, siz yazır alasınız. Şuna göre mene kızık sınavınız rahmet, eybet mi yaşadığımız sıra olur sizin. Gelecekte ezrek mene şunu diye birlikte de iktibar ederiz. Filarmoniyanın var, metbuat bilen işletilen bu üzerine bölüge, alar anında zilfiratlar etmediğini var. Anlaşılır. Çünkü bir zor müzikanlar habersiz işlerine yatalar. Bizim dünyaya Tatarını çıkargan, Tatar isim familiyalar bilen çıkargan, hem Tatarının büyüklüğünü göstergen şahslarımız şok değil. Onlar öyle bir yaşlar, onların etkileşleri var. Feyzullah Duyuşov isimde bu konkurs elbette Feyzi abiler bilen, Cemil Hanımlar bilen, onlar bilen, Galiyevler bütünse onlar var, yazmalarda kurneler, ama yaşlarını kadar bizge tutarga gerek, propagandalar, onlar harekette. Siz anlağansız türünde ta Ferdinand Salahov bu devlet filarmoniyası turunda söylüyor. Biz iki filarmoniyalar söylüyoruz. Şuna göre biliriz. Devlet filarmoniyası turunda. Min şehir filarmoniyası turunda söylüyor. Hem iki filarmoniyada Tatar işini işliyor. Bizning Zira Mubarakshina virtuoz Valiyev bilan zo'r intervyu, video intervyu ishlab chiqargan edi. Oydan Valiyev bilan. Aynen şu. Valiyev bilan shu xalqaro festivallar laureati. Shunga ko'ra jurnalistlar bilmaydi deb aytib durust tugul. Bilalar, yozalar, shunga aytalar, shunday so'rovlarda beradi. Tavun so'rovlaringiz bormi? Agarda bo'lmasa matbuot konferensiyasini tugadik, Big rahmat. Rahmat sizga kollega, bor bizga da o'ngishli chiqinglar. Big zo'r rahmat, biz sizni shu charalarda kutib qolamiz. Keliyingizni so'rar edik. Rahmat.